لله الذي بعث رسوله باللسان الفصيح والشرع المليح وجعل الدين الصحيح موافقا للعقل الصريح. لا عداوة بين الدين الصحيح والعقل الصريح أبدا. الحمد لله الذي أنزل الدين وتم نعمته وجعل الشرع كاملا. Барча галәмнәрне юктан бар кылып, тәрбияләп, нигъмәтләп торучы, ике дөньяның да хуҗасы булган Раббыбыз Аллаһ Субхана ва Тәгаләгә һәрбер мактау, олугларыбыз булса иде. Бу дөнья йортына рәхмәт кылып, җибәрелгән пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә күңел түрләреннән чыккан салават, сәламнәребез ирешсә иде. Аның юлыннан ияреп, соңгы көннәренә хәтле ислам дине белән яшәп үткән сәхабәләренә, табигыйннарына һәм барча мөселманнарга изге хәер догаларыбыз булса иде. Кешелек дөньясына бик зур сынау килде. Пандемия, кризис дип әйтәбез. Шул сәбәпле күп кенә кеше үз эшләрен югалтканнар. Больницалар шушы чирле кеше белән тулганнар. Таныш белгән кешеләрдән кинәт кенә авырып үлүчеләр дә аз түгел. Мондый афәтнең кисәк кенә килеп чыгуына беребез дә әзер түгел иде. Телевизорны ачсак, интернетка керсәк, кешеләр белән мәҗлесләрдә утырганда, сөйләшкәндә, көне-төне шушы чир турында сүз йөртәбез. Ләкин ни өчен соң безгә мондый бәла, бәла килде? Бу хакта безнең уйлар, фикерләр, караганыбыз булдымы? Ни сәбәпле Раббыбыз Аллаһ Субхану ва Тәгалә шундый авыр сынаулар җибәрде? Әлеге сорауга, әлеге сорауга җавап шундадыр, соңгы елларда кешеләр бик каты азына башлады. Раббыбыз Аллаһ Субхана Тәгаләгә, бер Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылу, кылу урынына акчага, шөһрәтенә табына башлады. Раббыбыз куйган чикләрне боза башлады, хәтта хәләл белән хәрамны аермый башлады. Хәзер гөнаһ кылудан кеше оялмый. Киресенчә, шул хәтле нык таралды, хәтта аны гади бер әйбер итеп күрәбез. Акча өчен дуслашабыз, мал бүлешә алмыйча сугышабыз, дошманлашабыз, туган булуына карамастан. Бик күпләребез өчен акчаның нинди юл белән табылуы мөһим түгел, иң мөһиме, байлык. Зина кылу, процентка акча бирү, процентка акчаны алу, бүгенге көндә кешеләр бу гөнаһларның зур икәнен гомумән онытып та куйдылар. Бу бозыклыклар җәмгыятьтә киң таралды һәм шуның аркасында безгә төрле сынаулар килә. Моның хакта Аллаһ Субхана Тәгалә Шура сүрәсендә безгә шул хакта белгертә һәм әйтә: Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, бисмиллаһир рахманир рахим. Ва ма асабакум мин мусыйбәтин фәбима кәсәбәт әйдикум ва яъфу ан кәсир. Сезгә ирешкән бәла-казалар үзегезнең кулларыгыз белән эшләп алган гөнаһларыгыз сәбәпледер, ди. Шулай булса да, Аллаһ Тәгалә гөнаһларыгызның күбрәген, ди, гафу итә. Ә башка бер сүрәдә Аллаһ Субхану Тәгалә Рум сүрәсендә әйтә: "Заһарал фасаду фил барри вал бахри бима касабат айдин нас бима касабат айдин нас лиюзикахум бa'даллази амилу ләалләһум ярҗиун" ди. Кешеләрнең кылган фәхеш, харам эшләре сәбәпле җир өсте һәм ди диңгезләр өсте бозылды ди. Һәм ди Аллаһ Тәгалә шушы кешеләр гөнаһ кылу сәбәпле ди, аларга ди нәрсә төрле сынаулар биреп, бәлки ди кире дингә кайтырлар, кайтырлар ди. Һәм безнең мондый түбән хәлдә төшүебезнең сәбәбе гөнаһларга батудан, кешелек сыйфатын югалтудандыр. Һәм инде Абдулла ибн Умардан риваять ителә, бер вакыт Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләм сәхабәләргә борылып әйтте: "Я мәгъшәрәл муһаҗирин, эй ди муһаҗирләр ди, шушы Мәккәдән Мәдинәгә күчкән сәхабәләр муһаҗирләр булды. Һәм Пәйгамбәр алейһиссәлам аларга мөрәҗәгать итеп әйтә: Сез биш төрле әйбер белән сыналсагыз, ди, ягъни Аллаһ Тәгалә сезгә биш төрле сынау бирсә, ди, һәм мин Аллаһ Тәгаләгә сыенамын, ди, сезгә ул биш әйбер, биш әйбер бирүдән, ди. Ягъни Аллаһ Тәгаләдән сорыйм, шушы биш сынау сезгә килмәсен, ди. Әй бит. Ләкин бу өммәттә соңыннан бу биш әйбер күренде. Һәм Пәйгамбәр алейһиссәлам әйтте: Әгәр зина кылу, фахишәлек берәр халыкта киң таралса һәм кешеләр моны ачык итеп, оялмыйча кыла башласалар, ягъни җәмгыятьтә моны гадәти эш дип саный башласалар, шул вакытта Аллаһ Тәгалә алар арасында һичшиксез чума һәм элеккеге буыннарда булмаган авырулар таралачак дип, барлыкка китерер ди. Һәм шуңа күрә дә, җәмәгать, без моны үз Күзебез белән күзәтеп торабыз, күреп торабыз. Менә шушы яңа чирләрнең чыгып таралуының сәбәбе фахишәлекнең таралуы булып тора. Соңыннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә икенчесе. Әгәр халык арасында сату алуда алдау, үлчәп биргәндә киметеп үлчәү кебек гөнаһ таралса, аларга һичшиксез корылык һәм ачлык еллары килер ди. Төрле кризислар барлыкка чыгыр ди. Һәм моңа өстәп ди, башлыкларның, ягъни идарә итүчеләрнең гаделсезлеге таралыр ди. Кайбер кеше әйтергә мөмкин, ди, ник нәрсә дип, әйе, менә бу кешенең, ди, шулай итеп, алдап сатуда яисә ришвәт белән эшләүдә минем нинди гөнаһым бар, ди. Әйе, әлбәттә, шушы эшләгән эшне кеше аның җәзасын кыямәт көндә күрәчәк. Ләкин әгәр халыкта, халык арасында бу, бу эшкә битараф итеп карасалар, яисә киресенчә, хупласалар, бу нормально дип әйтсәләр, шул вакытта Аллаһ Тәгалә шушы халыкны, шушы кешеләрне Шундый сынау белән сынар. Өченчедән, әгәр зәкят түләүдән баш тартсалар, ул чагында алар күп яңгырыннан мәхрүм ителәчәкләр, хәтта бер тамчы да күрмәсләр ди. Әгәр хайваннар булмаса, аларга гомумән беркайчан да яңгыр яумас иде ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә шушы хайваннарга шәфкать, мәрхәмәт күрсәтеп, әлеге яңгырларны, әлеге карларны бирә. Дүртенчедән, әгәр алар Аллаһ һәм аның илчесе белән төзелгән килешүне, килешүне боза башласалар, Аллаһ Тәгалә аларга дошман җибәрер, һәм бу дошман аларның байлыкларының кайбер өлешен үз эченә, үзенә алыр. Һәм шуңа күрә дә, әгәр инде тырышабыз, байлыгыбыз калсын дип, нәселебез калсын дип, ул вакытта динебезгә кире кайтырга кирәк. Шул вакытта, иншалла, Аллаһ Тәгалә малыбызны да, нәселебезне дә саклаячак. Бишенчедән, ди, бишенче сәбәп, ди, бишенче сәбәп түгел, бишенче сынау. Әгәр дин имамнары һәм галимнәре, галимнәре Аллаһ Тәгалә иңдергән китап белән, ягъни Коръән Кәрим белән хөкем итмәсәләр, шул вакытта Аллаһ Тәгалә ул халык эчендә дошманлык чәчер. Һәм инде бүгенге көндә безнең берләшә алмыйча, әрләшеп, талашып ятуыбызның сәбәбе Без үзебездән хөкем чыгарып ятабыз Аллаһ Тәгаләнең сүзенә кайту урынына. Һәм менә бу аятьләрдән һәм хәдисләрдән үзебезгә нәтиҗә ясый алабыз. Әгәр дә без тәүбәгә килеп, гөнаһлар кылудан туктамасак, безнең җәмгыятьне, халкыбызны, әлеге бүгенге көндәге хәлебезне беркем дә үзгәртә алмас. Һәм киресенчә, әгәр иманга кайтып, яман эшләрдән тыелып, күбрәк хәерле изге гамәлләр кылып яши башласак, шул вакытта Аллаһ Тәгалә безне яхшы тормышта яшәтәчәк. Һәм Раббыбыз Аллаһ Субхану Тәгалә безгә вәгъдә итеп әйтә. Нәхл сүрәсендә: Ман амила салихан мин закарин ау унса ва хуа муъминун ва хуа муъминун фаланухияннаху хаятан таййиба Вә ләнәҗзияннәһүм әҗрәһүм биәхсәни мә кәнү йәгъмәлүн. Кем дә кем булсын ди, ул ир-ат яки хатын-кыз, Аллаһка иман китереп, изге гамәлләр кылса, без аны яхшы тормышта яшәтәчәкбез ди. Ягъни бу дөньяда яхшы тормышта да яшәр һәм әҗерен алар кыла торган гамәлләрдән күбрәк итеп алырлар ди. Вәкулу каули һаза вәстәгъфируллаһа ли вә ләкум вә лисаири җәмәгатил мөслимин иннәһу һуәл гафурур рахим, әс-сәми'уд дуа.